Яз жетті, құяш бүтін дүнияны жылыта. Міне енді 6 ел дәуірінде ТМТV премиясы өзінің тамашашыларын мұң білән, матур биюлер білән шулай-ақ жылыта. Біз бүгін экспода, биреде ТМТV 2021. Татар елінде ең бірінші музыкаль телевизион премия. 40 артист, шәп биюлер. Һәм әлбәттә тамашашылар. Біз башлыйбыз. Киттек. ТМТV каналы был премияны алып барышыға кастинг кылган икән иде дуслар, һәм каршы алыгыз Кызыл килемнең алып барышысы Энҗе Сәйфетдинова. Энҗе, дөресен әйт, борчыласыңмы? Бик борчылам, бу минем өчен бик зур дәрәҗә монда басып тору. Дөресен әйткәндә, мин бүген татар эстрадасында әле тәүге адымнарымны гына ясыйм. Әлеге премия чират буенча 6-нчы. 6 саналы моң һәм тигезлек дигәнне аңлата. Нәкъ менә безнең премиябызда әлеге сүзләр белән бергә атлый. Әйтергә кирәк, быелгы премиябыз яңа номинацияларга бик бай. Шундыйларның берсе халык мәхәббәте. Әлеге номинациядә җиңүчене безнең тамашачыларыбыз TMTV сайтына кирип, үз тавышларын калдырып билгели ала. Быелны шулай ук ел блогеры номинациясе да өстәлде. Дуслар, минем янымда Хаким, әлбәттә чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт. Күпмедер паузадан соң инде яңа көчләр җыеп кабаттан әйләнеп кайттың иҗат юлына. Нинди яңалыклар көтәргә безгә? Яңа җырлар, яңа клиплар, яңа эмоциялар. Һәм инде әлбәттә менә образыңа килгәндә яшьләрчә шулай бит. Озак уйладыңмы, озак сайладыңмы? Юк, озак уйламадым. Кибеткә барып алдың. Әйе. Рәхмәт, Хаким, уңышлар сиңа. Рәхмәт бик зур, рәхмәт сезгә. Премиябызның спонсоры Кырымда үстерелгән экологик чиста виноградтан ясалган алкогольсыз эчемлек Әмис. Иммунитетны ныгыта, кан басымын нормальләштерә, барлык кешегә дә туры килә. Бөтен Рәсәй буенча китереп бирүдә каралган. Дуслар, минем янымда Роман Плеханов, әлбәттә, әлеге премияны беренче тапкыр ала. Роман, ничек хәлләр? Әйбәт. Үзеңнең менә соңгы арада хит булып барган Ак кошлардан өйрәнегез тугрылыкка дигән җырың турында сөйләп кит әле. Русча әйтәм. Әйдә. Это песня о лебединой верности. Без пары лебедь жить не может. Если вдруг он останется один, то смысл его существования заканчивается. Поэтому мы должны понять и принять эти чувства и перенести в нашу жизнь, и также друг о друге заботиться, любить и дарить радость. Амин, шулай булсын, бик романтик җырчы икәнсең, алга таба уңышлар. Рәхмәт. Бүгенге образың бик матур, ерактан ук күренеп тора. Сөйләп кит әле кыскача гына бер ике сүз. Беренчедән әйтеп үтәсем килә. Җырларыңның көен дә, сүзләрен дә үзең язып, үзең башкару минем өчен бик бәхет, бик зур бәхет. Шушы бәхет мизгелләре белән сезнең тамашачылар белән уртаклашуыма Барс Медиа компаниясына иң беренчедән рәхмәт әйтәсем килә. Инде җырга килгәндә Ушак ягык җыры кырыгыма чыккачтын. Яшьлек елларымны искә төшереп язылды. Менә күз алдына китер авыл, клуб, таңга катлы макарена биюләр, су буенда Ушак ягып, гитарага уйнаулар, хулиганланып йөрүләр бераз. Супер яңалыгыбыз бар. Шушы яңа йылдыз проектының икенче өлешенә тиздән старт биреләчәк. Кем тели килегез әлеге проектка? Барс Медиа яңа йылдызлар ача. Барс Медиа татар эстрадасына хезмәт итә. Ә менә хәзер Искәндәр яңа йылдыз проектының беренче җиңүчесен сәхнәгә чакырып чыга. Эльвира Мифтахова. Мин сине бары бер көтәрмен, ятларны тыңлама. Эльвира, нинди хисләр кичерәсең?
Сіз неше ойлайсыз? Мен бүгін кеше генә гади генә кыз идем, бүгін Элвин Грей белән Ришат Тухватуллин белән бергә кызыл келәмнән үттем. Ничек алар белән бергә бер сукмактан атлаулар әйтеп китәләр. Мин бик дулкынланам һәм инде бик шатмын. Минем хыялым чынга ашты. Менә бүгенге бик мотор, нежный образың турында сөйләп китәләр. Озак сайладыңмы? Ничә сум трасса булмаса, сөйләп кит про свой прекрасный внешний вид. Но все образы придумывает мой продюсер. Вот, продумывает их заранее, дизайнер, естественно, уже воплощает все ее идеи. А мне остается только уже дальше украшать эти платья, эти костюмы и показывать их нашим зрителям. Илмир Хамайгил Зянгиров дуслар, безнең яныбызда аларның бүген беренче шулай ук тәүге премиялар өчен күңелдән котлыйм. Ничек хисләр? Әз генә һичшиксез дулкынлану бар. Миңа калса бу урынлы. Дулкынлану булмаса, инде ул сиңа барбыр дигән сүз бит. Шуңа күрә инде дулкынлануларны басып, тамашачы белән күрешеп, әйбәтләп чыгыш ясап, чыгырга дип планлаштырабыз ала берсе. Амин шулай булсын. Ничек экспо сәхнәсе? Мондай заллар күбрәк булсын, мондай залларда чыгыш ясау икеләтә бәхет, шундый аппаратура, шундый тавыш, шундый зал, шундый утлар. Аллага шөкер, без монда булуыбыз белән бик горурланабыз, шатбыз. Әлегенә Төркиядән кайткан инде күргәнегезчә кызынып беткән Данир Сабиров. Яның җылы ягына бармадым бит, брат. Өшеп кайттым наоборот, киресенчә. Шундый Стамбулда теге безнең көзнең иң әши вакыты була бит, шундый җилле. Менә шушындый көннәр янда. Данир, урысча әйтеп әйткәндә син инде безнең с корабля на бал, шулай бит. Төркиядән туп-туры TMTV премиясына. Әйт әле, кайсы әйбәтрәк? Төркиядәме яисә менә шу TMTV премиясы сәхнәсендәме? Кайсы яхшырак, кайсында рәхәтрәк? Монда җылырак. Монда җылырак. Тегендә караганда менә шул яктан әйбәтрәк. Тиздән күңелле дә биредә. Бөтенесе артистлар күрештек, сөйләштек дигәндәй. Хәзер тема күп сөйләшергә. Ансы шулай. Тиздән синең концертларың көтелә. Әлбәттә сиңа зурдан зур уңышлар телибез. Шулай күрешкәләп, Төркиягә барып кайткалап, рәхәтләнеп ял итеп эшләп торга язсын. Рәхмәт бик зур. Дуслар, минем янымда Зарина Асылхаева. Зарина, без синең күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Социаль челтәрләрдә утырасыңмы? Әйе, мин TikTok һәм Instagram алып барам. Менә Instagramга килгәндә синең фотоларың бик матур, күренеп тора, профессиональ. Атнасыннан, яисә әйтик, аена ничә тапкыр фотосессия ясыйсың үзеңә? Атна сайын. Атна сайын. Менә бит дуслар, Зарина шикелле атна сайын фотога чыгыз, без инде синең өчен күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Айдар Акыпов дуслар, минем янымда. Айдар, синең өчен күңелдән котлыйм. Рәхмәт. Әлеге премия синең икенчесе шулай бит. Аллага шөкер, менә бу елны тагын бер премияга лаек булдык. Бик зур рәхмәт. Бер сорау бирәсем килә сиңа, үзеңнең җырыңны күрше машинада ишетсәң, нинди хисләр кичерәсең? Әлбәттә шатланасың инде. Инде без синең өчен күңелдән котлыйбыз. Беренче сорау бирәсем килә. Син инде безнең җырчы, автор, башкаручы, өстәвенә биюче. Кайчан һәм кайдан биргә өйрәндең? Белмим, минем әтием хореограф булгангамы, мин инде 5 яшемдә сәхнәдә бии башладым. Яңа җырларыңны кайчан көтәргә? Менә минем теләкләрем тормышыма ашып бара. Менә хәзер мин ГИТИСны кызыл дипломга тәмамладым. Анарысын хәзер яңа альбом өстендә эшли башладым. Шуңа күрә тамашачымны мин тиздән сөендерермен дип уйлыйм. Яратканым бер генә, булда булса син генә, син йөрәкнең түрендә каршы килмәсеңгә. Ришат Тухватуллин дуслар минем янымда. Күпләрегезнең иң яраткан җырчысы. Ришат, беренче чиратта чын күңелдән котлыйм һәм әлеге җиңүеңнән, әлеге сынны кемгә багышлыйсың? Бу җиңүем белән мин рәхмәтлемен үземнең әти-әниемә иң беренче чиракта. Һәм инде шулай ук форсаттан файдаланып үземнең туган ягыма шушы җиңүемне багышлыйсым килә. Чөнки җырчы кеше туган ягы булганда гына бәхетле була. Мин нык бәхетле ул яклап. Менә бит, син бәхетле булгач, без дә бәхетле. Һәм ничек уйлыйсың, синең иң популяр җырың кайсысы? Форсаттан файдаланып, Карамалы Гүбәйгә кайнар сәлам җиткерәм һәм минем иң популяр җырларым берсе шул Карамалы Гүбәйдер. Бер куплет. Сәлам юллыйм сиңа, туып үскән авылым, Карамалы Гүбәй, сагындым сине авылым. Дуслар, әлеге мизгелдә минем янымда Шәһзат Разметов. Шәһзат, сине тәүге премияң белән чын күңелдән котлыйбыз. Дулкынландыңмы? Ничек, күпме әзерләндең?
Hayırlı günler, bik zor rahmet. Әйе, дулкынлану ансыз булмый. Шуңа күрә әзрәк дулкынлану бар. Аллаға шөкер, менә иң тәүге беренче премия һәм соңгысы булмас дип өметләнәм. Амин, шулай булсын. Син инде безнең автор башкаручы һәм җырчы. Үзең кайсы якка күбрәк тартыласың? Күбрәк җырларга инде, башкарырга күбрәк. Ләкин җырларда язырга тырышам күбрәк. Әлеге премияңны, әлеге җиңүеңне кемгә багышлыйсың? Әлеге премияны, әлеге җиңүне мин багышлар идем иң беренче әти-әнигә һәм инде минем яраткан тамашачыларыма. Бик зур рәхмәт. Рәхмәтең рәхмәт, алга таба уңышлар. Гөлназ Асаева, Гөлназ, беренче чиратта инде әлбәттә котлыйбыз сине. Бүген нинди, кайсы җырың белән чыгыш ясыйсың? Бик зур рәхмәт. Бүген мин уйнама дигән җырым белән чыгыш ясыйм. Бик дулкынланам. Алла бирсә бар да яхшы дип булыр дип уйлыйм. Кызыл килемнән ничә тапкыр үткәнең бар? Нинди эмоциялар кичерәсең әлеге мизгелдә? Кызыл килемнән 3 тапкыр үткәнем бар. Беренчесе инде ул Башкортстанда, икесе менә TMTV премияда. Ну, кичерешләр инде әлбәттә дулкынландыргыч, чөнки барыбер кызыл килем инде ул. Ләкин барлык теге борчуларны үземдә тотып, халыкка күрсәтмәскә тырышам. Бик дөрес эшлисең һәм тагын бер сорау, миңа калса популяр сорау. Ничек гаилә тормышлары? Инде 1 ел булды бит инде. Яхшы, все спелись, нормально. Хәзер инде талашмыйбыз, талашсак та дуслашабыз дигән. 5 минутта шу. Бар да яхшы, Аллага шөкер. Узган елгы премия бик үзенчәлекле булды. Хәтерләсәгез, пандемия шартларында сыннар тапшыру тантанасы тамашачыларсыз узды. Кызыл килем һәм концерт өлешен алар бары тик зәңгәр экраннар аша күзәтеп бардылар. Ә бу ел без ниһаять бергә. Ринат абый, хәерле көн. Костюмыгыз да үзегез дә ярыкланып күренеп торасыз, субханалла. Бер соравым бар менә. Җырларны ничек сайлыйсыз сез? Мин сайламыйм, мин җырларны үзем язам. Исте ансы шулай, ләкин менә барбер ничек илһам табасыз, каян табасыз? Ну, илһам инде ул төрле җирдә төрлечә менә әгәр туган як турында язырга булса, мин инде читкә китәм, җирле сагындыра. Әгәр дә мәхәббәт булса инде, мин кемгәдер гашыйк булырга тиеш, үземнән кичерергә тиеш. Теге гашыйк дип инде отношение түгел, просто вот менә сакланып кыз балага карыйсың бит кызларга. Менә шундый кичерешләрне кичергәндә мәхәббәт турында классный җырлар чыга. Алла, бигрәк матур сөйлисез. Концертлардан тыш, менә җыр язудан тыш нәрсәләр белән шөгыльләнәсез буш вакытта? Буш вакытта мин только шул направление җыр, нарсын, дип әйтим, балыкка барам, балыкчын да, бөтен кеше балыкта, артистлар балыкта, балыкка йөрим, семья белән, һәм инде концертлар бит инде безнең гастрольләр, постоянно гастроль җылы һәм коронавирустан соң Аллага шөкер бирделәр добро, концертлар белән йөрибез. Әлеге премия ничәнче премия, Ринат абый? Хәтерлисеңме? Бу минем 3нче премия. TMTV-ның 3нче премиясын алдым. Футбол телендә әйткәндә хет-трик инде бу сезнең димәк. Хет-трик бу да, Аллага шөкер, рәхмәт. Менә TMTV-га шулай тамашачыларга рәхмәт. Җылы каршы алып, шулай безне зурлаганнары өчен. Дуслар, минем янымда Айлин, әлбәттә чын күңелдән сине котлыйбыз. Рәхмәт. Син инде безнең елдан-ел тамашачыларны үзеңнең матур образларың белән бик шатландырасың, дим, шаккатырасың хәтта кайбер вакытта. Әлеге образны зак сайладыңмы? Юк. Чөнки минем профессиональная команда һәм алар дөрес итеп беләләр, нинди күлмәк миңа килешәчәк. Менә бит, сиңа бөтен күлмәк тә килешә, Айлин. Без сине чын күңелдән тагын бер тапкыр котлыйбыз. Алга таба сиңа зурдан зур уңышлар. Рәхмәт зур итеп. TMTV, мин сине яратам. Илнат Фархолли минем янымда, әлеге сын инде синең өчен икенче, шулай бит, чын күңелдән котлыйм. Рәхмәт. Узган елны беренче тапкыр алганда безнең инде тамашачылар биредә кызганыч юк иде. Бу ел тамашачылар залда ничек анда атмосфера? Атмосфера ут, дөресен әйткәндә, мин шундый канәгать, менә бөтен нәрсә монда профессиональ оештырылган. Профессиональ дәрәҗәдә бөтен нәрсә, һәр кеше үз эшен белә, тамашачылар да бик яхшы гына. Бүгенге кич ут булачак, Алла бирсәм. Соңгы арада син инде бик каты TikTok белән мавыга башладың. Ничек анда TikTok дөньясы, нинди яңалыклар, еш төшерәсеңме, еш куясыңмы? Көнгә шәр видео куям, әмма дә ләкин әйберне страницаны ачканга әле бер атнада юк. Шуңа эшлегенә башладым TikTok белән. Иң күп җыйган просмотр саны нинди? 40 меңгә яккан беренче видео. Менә бит, субханалла, Илнат, рәхмәт, бик зур алга таба уңышлар.
Рахмат. Достар, шибер, талантлы, матур Эльмира Нагымова менің янымда. Эльмира, міне әлігі образың турында сөйлеп кетелі зинхар үшін. Ирактан ук, хәтта мені қалса, бүтен шәһәргә барып киткән булсам, мен күрер идем сені аннан ук. Рахмет беренчедән комплиментлар өчен. Бу образымны инде миңа үземнең иптәш кызым тигеп бирә. Хәзер инде соңгы образларны Гөлназ исемле кызда тигәм Шалуда үзебездән. Бу образды мин бер көн премияга кала алдым. Шуңа күрә башта икенче образ планда иде. Аннары ул образ белән әз генә теге килеп чыкмады да, һәм моны күрдем дә шул бер көн Һәм сер итеп кенә ничә сумга чыкты? Юк, әйтмим мин. Якынча. Юк, әйтмим мин. Ярар, җырчы булмаган булсаң кем булган булыр идең? Полиция. Ого! Рәхмәт бик зур Эльмира, алга таба уңышлар. Рәхмәт сезгә дә. Ринат абый, Эмис ишемлеге турында ишеткәнең бармы? Ну, ишеткән бар ие, но ишеткән юк ие. Менә бүгін беренче тапкыр тәмен тотып карадың, ничек, тәмлеме? Вообще классный его, вообще суперский. Кайсы ишемлеккә охшаган? Бу теге чие су деймиз, шундыйрак, шундый компот инде, компот, да, компот. Үзең аласыңмы? Сатып аласың бүгін өзеңә? Конечно, алам, обязательно вообще. Миңа ошады. Дуслар, бу реклама түгел, но бу стоит того, чтобы аны эчәргә. Рәхмәт, Ринат абый, уңышлар. Рәхмәт. Раяз Фасыйхов, Алина Шәрипҗанов достар минем янымда. Гомумән, кайсыгызның идеясы дуэт буларак җырлау? Кайдан килде әлеге фикер? Раяз тәкъдиме. Бу җырга идея миннән килде, чөнки ничә ел җырлыйбыз туганнан бирле дигән, җыр турында җыр юк. Чынлап та яшәү яме җырларымда юк аерма, языныш аерма. Яшәү яме җырларымда мин бу җырны шундый киләчәккә карап уйлап эшләрбез дип без аны Анна Поповага мин аны идеясын әйттем дә, мен әйтәм, менә шундый җыр язарга без бит инде җырлап яшәбез, яшәү яменнәребез җырларыбызда менә юк аерма, язмыш аерма, язмыш аера язды узган ел. Үзегез беләсез, TMTV премиясе да менә офлайн, онлайн режимында булды. Быел Аллага шөкер тамашачылар белән, шуңа күрә менә бу идеяны Киев Володя Федоровка мин инде җөрәт иттем, әйтеп карарга яздым. Бик матур шундый үзенчәлекле җыр килеп чыкты. Зәйнәп Фәрхәтдинова достар минем каршымда. Зәйнәп апа, чын күңелдән беренче чиратта котлыйм. Әлеге сын сезнең инде сан буенча ничәнче? Ничә ел бара, шуның кадәрлек? 6. Субханалла, субханалла. Сер итеп кенә әйтегез әле, сезнең яраткан җырчыгыз кем? Минем яраткан җырчым, беләсезме? Кечкенәдән үк Әлфия апа Хамзалова. Без аның концертларына барадыр, ягаймы карыйбыз дип. Ишектән керәлмичә шунда ишек төбендә босып, кешенең бот арасына шунда күлмәк арасыннан карап, кайтып китәдер, күрәлмидер. Күлмәк арасыннан дигәннән? Смакны яратадыр. Әйе. Башкортстаннан ул. Субханалла. Күлмәк арасыннан дигәннән образыгыз һәр вакыттагыча. Зәйнәп апа, бик матур, бик шибәр. Озак сайладыгызмы, озак әзерләндегезме? Да юк, беләсеңме? Ничектер әле яз нитте инде теге. Билет итте дигәндәй. Бераз әзрәк кенә теге быел бит шундый ситуация, бөтен дөньясында ниндидер бер сүлпәнлек бар иде. Менә дөресен генә әйткәндә, мин 2-3 көн эчендә үземне кулга алып, менә бөтен булган дәртләремне чыгарып, инде менә эләктереп кенә алдым да, бүген менә сәхнәгә алып чыктым бу энергияне. Алдан ук бик каты әзерләнеп, нык әзерлек белән озак көтсәң, улаймы, янып бетәсең. Менә шуңа сәхнә кешесенә ул бер дә кирәкми дигән, мин үземә нәтиҗәләр ясадым. Дөрес, бик дөрес. Зәйнәп апа, бик зур рәхмәт. Алга таба сезгә зур уңышлар телим. Рәхмәт, исән сау булыгыз. Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар дуслар, чын күңелдән котлыйбыз. Беренчедән, икенчедән, әлеге образлар кайдан башыгызга килде? Әлбәттә, инде шушы премияга без номинатлар булгач ук, үзләре тәкъдим ясадылар, беләсезме? Әйдәгез, менә шушы стильдә, безнең режиссер инде Артур Хайруллин, шушы стильдә ясыйк дип. Һәм без гомумән һәр вакытта экспериментлар өчен. Ягъни нигә юк? Әйдә, шуңа күрә Мин инде киергә микән, юк микән дип бик каты икеләнгәннән соң, командадагы безнең ярдәмчеләребез, булышлар, режиссерлар, биючеләр мине күндерделәр, матур дип әйттеләр. Илсур Берек Бразилиядан кайткан егет сыман безнең янда басып тора. Дулкынландыгызмы? Кайсыгыз җитдирәк әзерләнде?
менә әле яшерин батырын түгел, әле менә кичәгенә тулы бөтен образларны да без колготкилары да кичәгенә алынды, кроссовкилар да кичәгенә алынды. Һәм менә ул эмоцияларны сез хәзер дә ишеткәнсездер сәхнәдән, теге тоеп булмады ничектер. Һичшиксез зур рәхмәтләребез. Безгә ышанып, Безне күреп, безне танып, һәм инде безгә ышанганнары өчен Барс медиа компаниясына, TNTV каналына, Татар радиосына һәм шушы компаниядә астына керүче группаларга бик зур рәхмәт. Илнат, ялгышмасам, син инде әлеге алкогольсез эчемлекне, имизны үзеңнең Инстаграмда инде реклама ясаган идең. Эчәсеңме, кулланасыңмы? Дөрес әйтәм, биргәндә эчәм. Кулланам, имизмиңа бик ошый. Дөрестән дә иммунитетны күтәрә, йөрәккә файдалы. Буквально 3-4 көн эчендә кешене аякка бастыра. Әгәр дә дөрес кулланып эшкән очракта. Һәм рәттән 7 көн эчендә 15 концерт куеп була диләр. Дөресме? Дөрес көнгә икешәрендә була. Эльвира Хаматова дуслар, минем янымда беренче тәүге сының белән чын күңелдән котлыйбыз сине. Һәм менә кып-кызыл матур образың. Кайдан сайладың? Кайчан күпме сайладың? Рәхмәт бик зур. Беренче генә җиңүем әлеге TMTV премиясында рәхмәт оештыручыларга дип әйтәсем килә форсаттан файдаланып. Һәм күлмәгемне берәр айдан ук алдан ук хәстәрен күреп эзләп йөрдегезме дигән сорауга мин юк диярем, кичә генә сатып алдым, кичә генә сайладым. Шуңа да миңа калса бик Мактур бик килешкән. Теге әйтәр бит инде гади теге ашыкмыйча гына алсаң, ул иң матуры шунсы була диләр. Һәм күпмегә төштеләр күлмәк? Бәясен әйтеп сөйләшәбезме? 25 мең доллар. Юк, доллар түгел, безнеңчә. Рубля. Рәхмәт бик зур, Эльвира, инде алга таба да синең белән күрешергә язсын. Зурдан зур уңышлар. Амин, бик зур рәхмәт. Кабат күрешергә насыйп булсын. Салават Миңне ханым һәм гүзәлем дуслар, үзләренең инде статуэткаларын алдылар, чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Сез безнең әйтергә кирәк тамашачыларны һәр вакыт үзегезнең яктып, матур образларыгыз белән шаккатырасыз. Шул клиплар, җырлар үзенчәлекле. Менә бүгенге образыгызда бик үзенчәлекле. Кемнең идеясы, кайдан туды бу сезнең башыгызга? Ну, бу гомумән инде безнең җырдан чыккан, чөнки безнең җырыбыз шундый диско форматында. Безгә Башкортстан авторлары язган җыр бу. Һәм без аны Шолы егете белән, Динар белән инде аранжировкасын шундый диско форматында ясадык. Әлбәттә инде диско булгач, киемнәрен дә шулайрак уйлый башлаган идек. Һәм биючеләрдә искиткеч матур костюмларын күрдек. Без әйтәбез, менә шу костюмларда чыгыш ясасагыз, әйбәт була. Һәм инде без инде аларга килештереп, яраштырып. Беләсезме, биючеләргә хәтта бездән дә артырыбрак матур чыккан костюмнары. Менә бит нишләтәсең инде. Һәм шунда әйтергә кирәк, әлеге премияга озак әзерләндегезме? Ничә бер ай гына бардыр инде. Менә именно номер кую, әлбәттә репетициялар бик күп булды. Без инде тырышабыз. Сәхнәдә күргәнегезчә 20 кеше булды, безнең белән 22. Һәм инде аның шул хәтле синхронностьлары һәм башкалары аның өстендә эшләргә кирәк. Чыннан да сәхнәгә чыгып 3 минут кына чыгыш ясыйсың да, тамашачы шул 3 минутны гына күрә. Шушы 3 минут чыгыш ясар өчен инде менә айлар буе репетиция ясыйсың. Ләкин күпме эмоция без бүләк итәбез. Үзебезгә дә һәм әлбәттә тамашачыга да. Һәм инде тамашалардан алган менә бүгенге энергия аны гел аңна бетергесез. Ул шундый рәхәт һәм киләчәктә дә инде үзебезнең тамашачыларыбызга матур-матур номерлар әзерләрбез. Амин, амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт, зурдан зур уңышлар. Рәхмәт бик зур. Айдар абый Галимов дуслар, Айдар абый әлеге сын сезнең инде ниченче? Дөресен әйткәндә санамадым. Ләкин күп. Оз түгел инде. Чын күңелдән әлбәттә котлыйм. Менә кыш көне сез инде үзегезнең Instagram битегездә кар көрәгән мәлләрдән торган видеолар куйган идегез. Әлеге кышта еш эшләргә туры килдеме әлеге эшне? Быел быел кар аруына булды. Минем яраткан эшләрнең берсе ул, шуңа күрә бик теге трапта куймагыз, еш кына әйтәләр.
еш қоясың шекелле бу дейм. Ну беренчедән хор күп, икенчедән минем яраткан эшем бу. Кор керәгендә дә җырлый крисезме? Иштән генә. Чөнки хор керәгәндә җырлый көрәсәң, тавышка теге зыяны тиеп, концертларда җырлап булмаска мөмкин. Рамазановлар гаиләсе дуслар, минем янымда инде күпләрегез таный, күпләрегез ярата. Беренче чиратта чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Дулкынлану хисе булдымы? Әлбәттә, һәр чыгышта дулкынланабыз. Инде шундый зур тамаша залында, дип әйтик, тамашачылар алдында менә 2000 ярымнан артык тамашачы алдында әле бер дә чыгыш ясаган юк иде. Стадионнарда куйган җырчылар түгел. Бүтән энергетик, гримерка кергәч бары менә үзебезнең дуслар Филүс, Раяз, анда бөтенесе белән бергә аралашып сөйләшкәч бер төрле тынычланып аласың. Тамашачылар шундый җылы каршы алдылар. Бик зур рәхмәт барысына да килгәннәре өчен. Без бит әле быел беренче тапкыр гел икәү җырыбыз, быел өчәү җырыбыз бит новая. Бөтенләй сәер сәхнәгә чыгыр алдыннан дөбер шатыр тибешә башлады. Мәйтәм, тынычлан балам, тынычландырып, тынычланып давага шикер. Без һәр вакыт үзебезнең тамашачыларыбыз турында уйлыйбыз. Һәм бу елда аларга тагын да уңайлырак булсын өчен Казанның кайбер төбәкләреннән экспо залына кадәр бушлай транспорт ясарга булды. Әйтергә кирәк, әлеге транспорт тамашага илтә һәм әлбәттә тамашадан соң алып кайтып куя. Искәндәр Хәйруллин дуслар, бүгенге премияның алып баручыларның берсе дип әйтергә кирәк. Искәндәр абый, эмис алкогольсыз эчемлек турында ишеткәнегез бармы? Менә бүген беренче тапкыр күрдем, беренче тапкыр ишеттем. Инде мин авыз итеп карадым. Бу инде минем беренче бокалым түгел. Мин шаккаттым. Мин менә авыз итеп караганнан соң, менә 1-2 минут узганнан соң минем ниндер башта әйләнеп киткән кебек булды. Ләкин шунда ук ничектер менә тонус күтәрелеп китте дип әйтергә кирәк. Мин бераз шаккаттым. Нәфкат абый Нигъмәтуллин дуслар, минем янымда. Нәфкат абый, әлеге премия сезнең ничәнче? Быел 6-нчы, чират буенча 6-нчы премия. Менә бит субханалла, кызыл килемнән димәк инде сез түгел 6 мәртәбә үттегез. 6 мәртәбә үттем, Аллага шөкер. Чын күңелдән котлыйм, инде җитди тәҗрибәле җырчы буларак яшь җырчыларга нинди киңәш бирер идегез? Киңәшем шул, яшьләргә матур җырлар иҗат итсеннәр, инде менә иҗат гомерләре озын булсын дип теләр идем. Амин. Лия Шамсин, Артур Маузер дуслар, минем янымда. Әлбәттә, беренче чиратта котлыйм. Артур, сине аеруча котлыйм, чөнки әлеге сын синең инде иң беренчесе. Һәм әйтергә кирәк, сез безнең яшь гаилә буларак, гаилә тормышлары ничек? Рәхмәт, гаилә тормышлары Аллага шөкер, иҗади тормышны да барабыз, гаилә тормышында һәм инде әлегә бер чаллыда зур проект эшлибез. Без аны интернет челтәрләрендә сөйләрбез инде, ул безнең хәләл кафе була, Алла берсә, исемен әйтмибез. Интернетта күрерсез. Менә бит субханалла, Лия, синең инде әлеге премияны алганың бар, шулай бит. Артур әле беренче тапкыр гына булса да, Артурга үзеңнең киңәшләреңне бирдеңме? Әлбәттә. Борчылганы сизелдеме кырдан? Юк. Рәхмәт бик зур, алга таба зур уңышлар сезгә. Рәхмәт. Бу елгы җырлар һәм бу елгы биюләр бик үзенчәлекле. Шул уңайдан безгә сәхнәне бераз гына үзгәртергә һәм сәхнәгә кичкенә генә үзенчәлекле ярлар өстәргә туры килде. Барысын да күзәтеп барыгыз. Азалия Валиева дуслар, минем янымда. Азалия, үзегез менә бүген башкарган җырыгыз турында сөйләп китегез әле. Бу җырны мин елай яздым һәм ышанып та бик бөтен йөрәгемне, бөтен күңелемне салдым. Минем әти менән әнием киткәннән соң бу йыр туды һәм ышанып та күңел шул тиклем дулкынлана бүген. Рәхмәт шундый премиялар өчен. Һәм нәрсә дип әйтергә инде, елмаеп яшәргә һәм тормышны моны дигән итеп гөрләтеп көтәргә. Сез бәхетлеме? Мин бәхетле сезнең белән. Образга килгәндә Рузилә бик матур киенгәнсең. Озак сайладыңмы әлеге образны? Юк, озак сайламадык. Менә үземнең тегүче кызым белән тиз арада 3 минут эчендә генә шундый образ тудырдык дип әйтим, спонтанны гына бер атна эчендә шу образны ясадык. Спонтанны. Менә бит, дуслар, спонтанны гына образ. Һәм тагын бер сорау, Рузилә, син безнең һәр вакыт юлда, бер көнне монда, икенче көнне тегендә, өченче көнне өченче җирдә. Менә шушы якка гаиләң ничек карый әлеге синең һаман да бер тик тормас булуыңа? Мин теге беләсеңме, гел теге хәрәкәттә булган саен миңа энергия килеп кенә тора. Мин хәрәкәттә булсам, минем гаиләдә дә барсы да яхшы, бәхетле, шуңа берсе дә әйтмиләр. Күбрәк йөргән саен гаилә бәхетлерәк. Гаилә бәхетлерәк, шуңа да шулай. Бик зур рәхмәт, Рузилә, алга таба сиңа зурдан зур уңышлар. Рәхмәт, ясын, сау булыгыз. Эльмира Калимуллин дуслар, минем янымда һәр вакыттагыча бик матур образда. Эльмира, әлеге образны кайчан әзерләдегез? Бер атна элек Мәскәүдә мин бик матур кибетне таптым. Һәм анда менә шул күлмәкне сайладым. Сер булмаса, ничә сум тора?
Мен білмейм. Эльмира, кайчан менә синең дуэт буларак җырыңны көтәргә? Һәм кем белән? Білесіңме, сөйләшүләр бар, әмма дә ләкин җыр табырга бик авыр. Әйе, чөнки дуэт булса, ул бит синең тавышыңны, синең партнерыңның тавышыңны берләштереп, менә ниндидер тылсым булырга тиеш. Шуңа күрә без теге процесста. Һәм тагын бер сорау, синең яраткан җырчың ул кем? Минем яраткан җырчым берәү генә түгел. Татар эстрадасында Илһам Шакировны мин бик яратам, әлбәттә. Бүгенге көндә мин тыңлыйм Филүс Каһировны, Айдар абыны Галимовны, Артур Исламовны тыңлыйм. Кызлардан Алина Шәрифҗановны бик яратам. Альбина Шигемуратовны. Һәм Эльмира Калимуллина. Әлбәттә. Бик зур рәхмәт, Эльмира, алга таба сиңа зур уңышлар. Рәхмәт. Рифат Зарипов минем янымда, дуслар. Рифат абзый, ничәдер ел элек әлеге премияны син үзең дә алып барганың бар. Сагындырамы? Нишләп сагындырмасын, сагындыра инде. Менә Алла берсә киләсе елга бәлки алышырбыз урыннарына. Бәлкем белеп булмый дөньяга. Җырласам мин монда алып барырмын. Бик шәп булыр. Рифат Зариповның төркеменә эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Төркеменә эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәк дип. Менә нәкъ синең шикелле талантлы җегет кызлар булырга тиешләр. И рәхәтләре бергәләшеп гастрольләргә чыгып китәбез дә. Чит төбәкләрдә дә бөтен Рәсәй буйлап сибелеп яшәгән татар милләтенә Doğru hizmet etmemiz birleşip. Amin. Bik faydalı iş işleysiz. Gastrollerga kelgende, mine gastroller deysiz, nice gastroller bara, halk nice kabul ite. Allah'a şükür ekranına indi tege kim aytmışlı bir yıl dekrette ettik bit indi. Şundan hazır çıktık. Ekranına 50%, 70% ekranına açıla. Allah'a tapşırgan motor ettirip isen emin bulup en mühimi selamet bulup isen sağ bulup konsertlarda görüşüp, uçraşıp, naşla yılmayıp, motor ettirip şatlıklı mezgillerimiz көп bulup, oynap kulüp jırlap beyip yaşagan nasip olsun. Obrazga kelgende leysen bik motor kulmak, qoyun aldın, köpmek aldın, qoyşan köpme sayladın. Olmadı mı? Bunu tiktirdim. Maksus şuşa Team TV premiyasına deyip hem tulusunca obrazımını indi ol stilist bilen işledik. Mana bit. Rahmat bik zor leysen, alga taba sen hazır oңышlar. Rahmat bik zor. Şeşke dostlar benim yanımda. Şeşke nişe kulisin? Tomaşaçılar mana şuşa konsertlarını gümmen sine sağınğınar mı eken? Алар ничектер мин бик сагындым. Безнең бит инде яллар озак булды. Шуңа күрә шушындый масштабта, шушындый чарада мин катнашуым белән бик бәхетлемен. Шуңа күрә тамашачыларга да, оештыручыларга да, җитәкчеләргә дә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бу сагынып көтелгән очрашу. Elnaz bak güzel İdris dostlar benim yanımda. Gümmen birinci şiratda kutlayız. Rahmat. İkinci şiratda şunday bir sarı төсле матур obrazlar. Kim söyledi? Нәкъ менә синең микрофонның башы кебек безнең кем? Яшлар командасы. Сайладык дип инде үзебезгә менә шулай ничектер бу яз айында сары төс ничектер күңелгә ятышлы килде. Шуңа күрә шушы сары белән караны әдрәк нитергә булдык әле. Сез бит инде безнең күп балалы гаилә, бөтенләй бергә ничек өлгерәсез? Как обычно, өлгерәбез. Планировать итсәң, бөтен нәрсәгә дә өлгереп була. Аллага шөкер, планлаштырып та өлгерәбез, планлаштырмыйча да өлгерәбез. Һәм тагын бер сорау, сез бит инде эштә дә, өйдә дә гел бергә. Ыгы-зыгылар чыккалыймы, яисә чыкса ничек дуслашасыз тиз генә генә? Ыгы-зыгылар чыкканда, әни, нәрсә дип әйтим инде? Безнең вообще уен көлке белән үтә, Аллага шөкер. Шулай булырга тиешле инде. Хисле безнең бөтен нәрсә бездән юморга әйләндерәбез дә, үзебезчә утырып көләбез дә. Тиз генә кызабыз, тиз генә суынабыз, безнең теге мунча таш шикелле. Иркә һәм Бәйрәм ансамбль дуслар минем янымда. Иркә үзең бик матур, егетләр дә бик җитди киенгән. Әлеге образларны кайчаннан бирле сайлый башладыгыз? Кайчан әзерләндегез? Бу идея безгә бер ай элек чамасы, машинада барганда, гастрольгә барганда килде һәм без шундый фикергә килдек. Агент 007 ниннән инде фильмын алып шундый образга кирип, егетләрне шундый образга кертеп киендерәсе килдек. Инстаграмны карап барабыз, егетләр белән шулай бик тырышып гастрольләрдә йөрисез,
ничек гастрольләр, ничек халык кабул итә? Аллага шөкер, бик шатбыз. Моның турында бик мактанырга әлбәттә без яратмыйбыз. Шыпырт кына әкрен генә үз юлыбыз белән барабыз һәм барысы да әкрен генә алга бара. Бүгенге җиңүеңне кемгә багышлыйсың? Бүгенге җиңүемне мин үземә һәм бәйрәм ансамбленә багышлыйм. Менә бит, мин сезне чын күңелдән котлыйм. Сиңа һәм әлбәттә бәйрәм ансамбленә зордан-зур уңышлар. Рәхмәт сезгә бик зур. Эльвира Уразбахтин, дуслар, минем янымда. Эльвира, бу инде сезнең беренче сыныгыз, әлбәттә чын күңелдән котлыйм. Кемгә багышлыйсыз? Рәхмәт, мин аны багышлыйм үземнең якыннарыма, үземә, мин аны чыннан да мин аның хыялландым күп итеп аның турында. Ул минем хыялларымның берсе иде. Шуңа күрә Бүген сезнең хыялыгыз димәк чынга ашты. Әйе, шулай. Һәм кем белән дуэт җырларга теләр идегез? Дуэт җырларга теләр идем мин Идрис Газиев. Тагын. Шуннан Габделфат Сафин. И менә бүген минем партнер по красной дорожке Кызыл каләм, Ренат Рахматуллин. Менә бит. Эльвира, бик зур рәхмәт, чын күңелдән тагын бер тапкыр котлыйбыз. Алга таба зур уңышлар. Рәхмәт, үзегезгә зур рәхмәт. Рәхмәт. Әнвәр абый, шушы әлеге алкогольсез эчемлек эмис турында ишеткәнегез бармы? Мин аны ишеткәнем бар, күп артистлар аны рекламировать итә. Үзем әле икенчегә генә мин аны тәмлим. Теге нигә? Новогодний съемкаларда да алар бар иде. Ну әле миңа нык ошады. Менә беренче тәмләп иштем, әйтәм бит әле әйттем. Гранат, как будто нык сочный гранат ошаган кебек. Ну ишәсең, ну гранат уйсок. Гранатның үзен ошаган кебек. Бүген биредә төрле матур җырлар, шәп биюләр һәм иң матур оригиналь номерлар көтелә. Шул уңайдан без сәхнәбезгә махсус ярлар өстәлгә булдык. Радик Юлиакшин, дуслар, Элвин Грей минем кырыйымда. Радик, ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер, рәхмәт. Менә ел сайын көтәбез без шушы матур премияны. Һәм инде Аллага шөкер, бүген дә без бергә. Радик, күптән түгел инде әлбәттә өйләндең, шулай бит. Гаилә тормышлары ничек? Иң популяр сорау булды әле ул. Нинди сорау? Гаилә тормышлары ничек? Әйбәт, бүген уже 10 тапкыр сораулар микән. Ну, әйбәт, рәхәт. Иң мөһиме шул. Рәхәт өйләнгәч. Ничек уйлыйсың? Синең менә әлбәттә популяр җырларың бик күп. Иң популяр җырың кайсысы? Ой, ана может халык әйтсен лучше. Ну, бер-ике әйдә. Ну, әлеге вакытта улар минем концертларда иң соңгы җырларың берсе ул Уфтанма и Черноглаза, и Розалар. Һәм бүгенге җиңүеңне, Радик, кемгә багышлыйсың? Минең якын кешеләремә. Әнием, Инзилә, менә бөтә барлык якын кешеләрем, кем минең менән барыгы минең һәм яраткан тыңлаучыларым әлбәттә. Кайтыйк әле туган ятка, кәррик әле үскән йортка, хәтерләтеп балачакны. Әнвәр Нургалиев, дуслар, минем янымда. Әнвәр абый, әлбәттә сезне беренче чиратта әлеге премия белән котлыйм. Икенчедән инде чын күңелдән Башкортстанның халык артисты булганыгыз белән тәбрик итәм. Әйтегез әле зинһар өчен, ни өчен, менә ничек уйлыйсыз, сезне халык шулай ярата, аеруча гүзәл затлар? Анысын әйтәләр. Ну, мин тырышам аларга чын күңелдән мәхәббәт бүләк итәргә җырларым аша. Ихлас күңелдән, бәлки шуның өчендер. Ничек уйлыйсыз, үзегезнең иң популяр җырыгыз кайсысы? Ну, кайда ничек шул соңгы сөңми белән, соңгы сөңмикән белән кучаклама яратмыйча, наверное. Һәм бүгенге җиңүегезне кемгә багышлыйсыз? Мин бүгенге җиңүемне багышлыйм үземнең тормыш иптәшемә Иринима, җимешемә, чөнки ул бик күп көч салды, ул минем трек һәр вакытта да. Шуңа күрә бу җиңүемне, бу менә премиямны мин анарга багышлыйм. Рәхмәт бик зур, Әнвәр абый. Алга таба да әлбәттә зордан-зур уңышлар. Зәйнәп апа, менә шушы эмис дигән эчемлек турында ишеткәнегез бармы? Менә кызыктым, нәрсә эчәләр микән дип, килеп алдым да эчеп карадым, тәмле икән. Баллы виноград тәмнәре килә. Бик күңелгә ятышлы, менә шундук. Кайсы эчемлеккә охшаган? Ну бу
нәрсе деп әйтем, кагорга деп әйтем, кагор, типа шундай, ну спиртлы инде, теге яшерен батырын түгел, кагорны ішкен бар, вино ішіп қараған. Менә бу эмис, әлбәттә, алкогольсыз, спиртсыз эчемлек иммунитетны ныгыта. Эчегез. Без дә эчәбез. Ныгыта торган. Бу бик сөйіндім әлі мындай иммунитетны ныгыта торган эчемлек табуыма. Шуның белән бүгенге тамаша тәмам. Шәп җырлар тыңладык, матур биюләр күзәттек. TMTV премиясе 2021 әкренләп азагына якынлаша. Без киләсе елга кадәр сау булашабыз. Һәм инде киләсе елда иң-иңнәрне бергәләп сайлаячакбыз. Сау булыгыз. Пока-пока.